Алдагы котлау сәламен без Ирак Сергиев Посад шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Әлфия Мухаева да каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Мөнирә, энесе Усман, тормыш иптәше Винера, племянницалары Ләйсән, Гөлнур һәм Айгөл котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Ходай бүләге ул тәүфыйклы һәм исән булган балалар. Гаиләнең яме дә тәме дә алар. Менә безнең мәхәббәтебез белән корган ояда да күркәм кошларыбыз үсеп чыкты. Алар барысы да безгә бик кадерле, бик якын. Әмма сүзем бүген иң гүзәле булган беренче һәм көтеп алган кызым турында. Әллә инде беренче бала булып тугангамы, ул үзенә шул кадәр күп иттереп җитдилек, сабырлык, гаделлек, тырышлык сыйфатлары туплаган. Башлап мәктәп, аннары уку йорты. Яшьлек бөркеп торган гүзәл мәлендә киявебезне очратып матур гаиләсен кырдылар. Кызганычка каршы, аңа парлы гомер татырга озак язмаган. Балалар да бик матур булып тудылар. Ул инде мәктәпне тәмамлап уку йортына керде, ә менә кызы үз оясын барлап Аллага шөкер яши башлады. Кызым сәүдә тармагында эшли. Үзенең җитезлеге белән аерылып тора. Җилдертеп машинада да йөри. Аллага шөкер, еш кына кунакка да кайта. Бүген балакаем сыкланып та, яратып та сине котлыйбыз. Рәхмәт бар булуың өчен. Синдәй балалар дөрестән дә ата-ана горурлыгы да, шатлык сөенече дә ул. Балаларга баглыйбыз өметләр, шатланабыз, чынга ашса ул. Һәр вакытта бүгенгедәй гүзәл һәм бәхетле генә балам бул. Бу дөньяның пычрак сыйфатлары сезнең күңелләргә кермәсен. Балаларың гына түгел, хәтта оныкларың кайгы белмәсен. Янәшәдә булып гомер буе без сузарбыз ярдәм кулыбыз. Тик исән сау гына һәм бәхетле йөрәккәем алда булыгыз. Иң яраткан, гүзәл, сөекле апабыз. Бүген синең матур бәйрәмең. Башлап никадәр безгә кадерле булуыңны әйтеп китер идек. Мине башлап курчак итеп кенә күреп бик яратып үстердең. Аннары ылыгаеп читкә киткәч сине юксынып яшәвемне бер күңелем генә белә. Ләкин шуны әйтәсем килә. Кайда гына булма, арабызда күпме генә чакрымнар булмасын, һәр вакыт сиңа шалтыраткач, минем йөрәк тынычлана. Барасы юлымның юнәлеше табыла, әйтәсе сүзләремнең тәме барлана. Рәхмәт апам бар булуың өчен. Гомере буе күңел кояшым булып кал. Бик яратам сине. Бар племянницаларыңны да яратып, үз балаларың сыман күреп яшисең. Теләгебез, якыннарың сине бер кайчан да ташламасын. Иң мөһиме саулыклы бул. Мин бәхетле. Апам бар бит җирдә. Таяныр тал, ныклы тирәгем. Ул булганга мин дә тыйып яшим. Ошбу җирдә булды кирәгем. Рәхмәт сиңа апам булган өчен. Сау исән бул, шуны телибез. Синең хакта һәр чак телгә алып, яхшы яктан гына сөйлибез. Кычып алып, яратамын диеп, сиңа апам бүген әйтәбез. Бәйрәмеңдә бүләк булып алда, күркәм җырны да без бирәбез. Хөрмәтле Әлфия, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер
Жыланырға тұрған күн, елға бір генә килә, біз туған күн, шуның белән башка көннән айырылып тұрған күн. Елға бір генә килә, біз туған күн, шуның белән башка көннән айырылып тұрған күн. Жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл аша тұрған күн. Туған күн, дос туғанны жиған күн. Жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл аша тұрған күн. Елға бір генә килә, біз туған күн, шуның белән башка көннән айырылып тұрған күн. Елга бір генә килә, без туган күн, шуның белән башка көннән айырылып тұрған күн. Шуның белән башка көннән айырылып тұрған күн.